Карантин командасы. Сезнең алдыгызда Карантин КВН командасы һәм без заражаем. Йоктырабыз? Грипп, чир? Яхшы, кәеф. Йоктырабыз! Күз алдыгызга китерегез, бик эмоциональ кыз ГИА результатларын белергә килгән. Ә минем ничә балл? 5. 100 балдан. Күз алдыгызга китерегез, чын мәхәббәт. Матурым, бүген нишләдең? Мунчага бардым. Ошадымы куяным? Ошады. Ә кич нишләргә җыенасың, җаным? Карале, җитте инде. Без синең белән 2 ел бергә. Син минем исемне беләсеңме, юкмы? Беләм инде. Әйт алайса. Алинә, Әминә, Регина, Гөлҗиһан. Насрулла. Гөлҗиһан. Гөлҗиһан. Күз алдыгызга китерегез, дәрестә булган хәл. Әй, күчәргә бир әле. Күчәргә бир инде. Күчәргә бирмәсәң, мин сине жвачка өстәл астына ябыштырам. Мин синең карандашларыңны чайныйм. Мин синең хомягыңны ашыйм. Мин синең дәфтәреңә лох диеп язып куям. Апа, җитте инде, күчерергә бирмим дидем бит. Эй, молодец, Таймил! Өйрәнегез! Чыгышыбызның азагында әйтәсе килә иде, Азат. Без КВНга бик тә рәхмәтлебез, чөнки ул безне дәресләрдән азат итә. Молодец, Азат! Рәхмәт, дуслар!